Почему ты плачешь? Niye yılıysın? Sen niye yılыйсың? Niye sen yılыйсың? Что он изучает? Ул нәрсә өйрәнә? Ул нәрсә өйрәнә? Ул нәрсә өйрәнә? С кем она разговаривает? Ул кем белән сөйләшә? Ул кем белән сөйләшә? Ул кем белән сөйләшә? Что они говорят? Алар нәрсә әйтәләр? Алар нәрсә әйтәләр? Алар нәрсә әйтәләр? Почему ты улыбаешься? Нигә елмаясың? Син нигә елмаясың? Нигә син елмаясың? Я принимаю душ. Мин душ кыйнам. Мин душ кыйнам. Мин душ кыйнам. Она принимает душ. Ул душ кыйна. Ул душ кыйна. Ул душ кыйна. Мы принимаем душ. Без душ кыйнабыз. Без душ кыйнабыз. Без душ кыйнабыз. Они принимают душ. Алар душ кыйна. Алар душ кыйна. Алар душ кыйна. Ты принимаешь душ. Син душ кыйнасың. Син душ кыйнасың. Син душ кыйнасың. Дусларым, хәзер үзегезгә билгеләр куегыз. 7 балдан 10 балга хәтле җыйсагыз, бик шәп. 4-тән 6-га хәтле яхшы. 3 балга хәтле булса, тырышып карарга кирәк. Әйдәгез әле язып җибәрегез, ничә бал алдыгыз? Ничә билгесе куйдыгыз үзегезгә? Комментарийларыгызны көтеп калам. Рәхмәт, дусларым. Язылу өчен дә, лайклар өчен бик зур рәхмәт. Сау булып торыгыз.